Гомере, бик тиз үтә бит ул, ышык китә бит ул, бик белерлек тә бит кадерен, таулар тарап калды, елгалар дağlar, бездән соң дağlar мәңгелек, мәңгелек, ләкин шул тауларны, көмеш елгаларны күрер өчен җиргә килерлек, килерлек. Дөнья шундый матур, ләкин кайчагалар сынап карый төрле, яклап та күрәсен күрмичә, язганын үтмичә, китеп булмый аны, ташлап та